Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Россия авыл хуҗалыгы күзәтчелеге һәм бош ветеринария идарәләре белән берлектә республика штабы үтте. Югары патогенлы кош гриппы авыруының таралуын булдырмау буенча видеоконференция режимында узган утырышка республиканың барлык муниципаль районнары да кушылды. 22 октябрь көнне республиканың 2 районында, Мөслимдә һәм Шүпрәледә кош гриппы авыруы ачыкланды. Аңа кадәр ул Буа районында табылган иде. Дусай авылында кошчы фермер Лиза Шакирҗанова хуҗалыгында 4500 каз кош гриппыннан зыян күргән. 3 көн эчендә 800дән артык казның үлүе теркәлгән. Белгечләр казларга кош гриппы табигый сулыктагы кыргый үрдәкләрдән юккан булуы ихтимал дип белдерә. Дусай авылындагы эпизоотик урында инфекцияны юк итү буенча комплекслы чаралар үткәрелде. Район ветеринарларына ярдәмгә күрше Азнакай, Актаныш, Сарман, Минзәлә районнарыннан да белгечләр китерелде. Алар белән урман хуҗалыгы, гадәттән тыш хәлләр, янгын куркынычсызлыгы хезмәте вәкилләре дә эшләде. 30-дан артык кеше бүгенге көндә шуларны яндыру белән шөгыльләнәләр. Кичә инде җибәрелде монда трактор, чокыр казырга китерелде покрышкалар, лесничестволар булышты. Пока беренче йөк белән, агач белән, инде безнең теге алдан төшкән буенча, где-то 1000 башына яндырыр өчен где-то 1 КАМАЗ утын кирәк диләр. Утырышта шәхси хуҗалыкларында кош асраучыларга һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләренә кайчандагыга караганда да уяу булу кирәклеге искәртелде. Кош кортларына иректә йөртүнең катгый тыелуы, аларны фәкать ябык режимда гына асрау кирәклеге ассызыкланды. Кош гриппыннан саклану максатында каз, үрдәк кебек кош кортларының сугым вакытын гадәттәгенән иртәрәк башларга тәкъдим ителде. Ең беренче теге Буада бар дигән ишеткәчтем мин кан бирдертергәнем, ветеринар службаны чакырып алар инде пробаларын алдылар. Безопасностьны обеспечить изоляция белән генә тышка чыгарып йөртмәскә, ихатадан тышка чыгармаска дип сөйләделәр менә бүгенге аңлату буенча. При контакте заболевшей птицы со здоровой происходит почти 100% заражение. Летальность после данной болезни почти 100% может возникать. Вот, первыми признаками болезни это может быть отказ животных от корма, начинает животное вести себя вяло, может быть расстройство желудочно-кишечного тракта у птицы. Билгеле булганча, Мөслим кошчы фермерлар күп булган районнарның берсе. Бүгенге көндә райондагы кошчылык белән шөгыльләнүче фермерларда 219 мең баш кош-корт бар. Шәхси секторда 27 мең кош-корт исәпләнә. Аларны кош гриппыннан саклау өчен профилактик чараларны төгәл үтик. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Авылларны төзекләндерү нигездә үзара салым акчалары хисабына башкарыла. Бу башлангычны халык та хуплап, үзара салым акчалары җыюга үзеннән булдыра алганча өлеш кертә. Алдагы сюжетыбыз Яңа Усал җирлегеннән. Яңа Усал төзек мотор җирлекләрнең берсе Татар Рус Крэшин халкы биредә үзара тату гомер кичерә. Үзара салым җыю программасы гамәлгә кергәннән бирле авыл халкының бу мәсьәләдә зур активлык күрсәтүен дә билгеләп үтте җирлек башлыгы. Ул акчага быелгысы елны менә барлык авыл эчендәге юллар эшләнде, күтәртелде, гравий түшәлеп бетте. Без менә коймалар койдырдык яңадан, стоянка ясаттык клуб алдына. Шулай клуб эчендә жалюзилар эленде. Бикмеш ва Яңа Усал авылларын берләштергән бу җирлектә 400-гә якын кеше яши. Тормыш итү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар икәнен Сукырда күрер. Мәктәбе, авыл клубы, ФАП, Ширкәү китапханәсе, мини-пекарнясы булган җирлектә эшмәкәрләр саны да байтак. Урамларга утлар койдылар, караңга. Эз яндыралар. 4 сәгать яндыралар сива. Bütün авылларда утлар жап-жакты янып тора, төне буена. Безнең авылларда шулай дишиктик сүндәрләр дә куялар. Менә бу юлларда bütün машиналар тузан гел ичендә утырабыз. Шушы юлларны асфальтласалар, bütün усак халкы рәхмәтле булыр. Кунакчыл халкы белән дан тоткан усы җирлегендә кол осталары үз эшен ачкан фермерлар саны да аз түгел. Авылның киләчәге яшь буыннан тора дип юкка гына әйтмәгәннәр. Җирлектә кеше саны алдагы ел белән чагыштыра калганда бераз кимәгән булса да, балалар һәм яшьләр аз түгел. Үзара салым җыюга фикер бик яхшы. Авыл кешесе дә бик яхшы фикердә дип уйлыйм. Чөнки
Авыл төзекләнә, ул карала ул акчага максатчан кулланыла дип уйлыйм. Чөнки бөтен әйбер күз алдында эшләнгән эшләр, җыллар, авылның бүгенге көнгә торышы бик канәгатьләндерә мине үземне. Авыл халкы нигездә авыл хуҗалыгы кеше эшмәкәрлек белән көн күрә. Матур, тату яши халык. Уртак көчле үткәрелгән өмәләрдә, чисталык акцияларында катнашу да халыкны бердәм итә. Халыкның үзара дус тату булуы чыннан да сакланырлык. Күмәк көч таулар күчерә дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Басу кырларда урып җыю эшләре күптән төгәлләнсә дә, икмәк эшкәртү һәм саклау белән шөгыльләнүчеләр әле урак өсте. Бу атнада безнең иҗат төркеме Август Мөслим ашлык кабул итү предприятиесе җаваплыгы шикләнгән җәмгыятендә булып, ондагы эшләр белән танышып кайтты. Бу хакта тулырак Әлфинур Ногманова репортажында. Август Мөслим ашлык кабул итү предприятиесе территориясендә урак вакытындагы җанлылык әле кимемәгән. Урак чорында махсус җиңсәләргә тутырылган ашлыкны чистарту, киптерү, саклау урыннарына кую бара. Без килгәндә складларга урнаштырылган көнбагышны төяп озату бара иде. Шул ук вакытта Август җәмгыятенең Минзәлә районындагы хуҗалыкларыннан җиңсәләрдә сакланган бодайны китерәләр. Предприятиедә гомумән эш ел әйләнәсе диярлек тукталмый. Узган елгы ашлыкны эшкәртү агымдагы елның март аена кадәр барган. Бу аңлашыла да, чөнки предприятиегә эшкәртү һәм саклау өчен кергән ашлык күләме елдан-ел арта бара. Әйтик, моннан 2 ел элек 40 мең тоннага якын икмәк кабул иткән булсалар, узган ел ул 78 мең тоннадан артып киткән. Быел исә октябрь уртасына ук 88 мең тоннага якын ашлык кайткан. Моннан тыш тагын 32 мең тоннадан артык ашлык кабул ителер дип көтелә. Киләсе елга исә ашлык эшкәртү һәм саклау күләмен 140 мең тоннага җиткерү планлаштырыла. Соңгы тонналарны киптерү бара. Бүгенге көндә Минзәләдән килә безгә җиңсәләрдә сакланылучы язгы бодай, аны эшкәртеп, дымлылыгына карап инде чистартып, дымлы булса киптереп, кондиция китерәбез. Соңгы елларда предприятиенең матди техник базасын модернизациялау һәм реконструкциялау юнәлешендә Август фирмасы керткән инвестициялар артканнан арта бара. Быел аның күләме 180 миллион сумга җиткән. Моңа керә иске сушилкаларны реконструкциялау, беренче сушилкага мөрьялар алыштырылды яңага. Более мощнырак яңаша корылган Alтай 65 һәм Alтай 85 сушилкалары алып, аларны уборка алдыннан эшкә җибәрдек. Яңа ашлык киптерү комплекслары белән идарә итүдә уңайлы диләр. Аппаратчылар комплекс белән нигездә операторныйдан торып кына идарә итә икән. Шунда гына нык уңайлы җайлы. Сез даже тышка чыгып та тормыйсыз. Юк, чыгабыз, тышка да чыгабыз инде. Ләкләрне карыйбыз, нориларны карыйбыз. Шупны кулура алабыз тоже, задвижкаларны ачып. Калган әйберләр эштән инде. Ашлык чистарту, киптерү комплексларын яңартудан тыш складларның түбәләре дә алыштырылган. Территориядагы төп майданчыкларга бетон өслек җәелгән. Киләсе елга планлаштырабыз менә бу объездной юлны рәтләп, висаны, лабораторияларны артка күчерергә, техникаларны бияклап җитмәскә исәп. Киләсе елга безнең планда каралган 200 миллион сум акча бюджетка кертелде. Инвестор ярдәме белән территорияны төзекләндерү, яңарту буенча алга табада әнә шундый зур эшләр планлаштырыла. Август Мөслим ашлык кабул итү предприятиесе шул рәвешле җирлегебездәге ире предприятиеләр арасында лаеклы урынын табар. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл җирендә яшәп, үз эшен алып баручылар саны көннән-көн арта бара. Яшәү көнкүрешләрен авыл хуҗалыгы өлкәсенә багышлаганнар үз хезмәтләреннән тәм табып яши. Сүзебез Яңаусу авыл җирлегеннән Валерий Матросов турында булыр. Валерий Матросов 2015 елда грант тотып хөкүмәттән 3 миллион 200 мең сум күләмендә акча ала. Әлеге средстваларга 6 мең каз, 15 мең тавык сыйдырышлы зур ферма туңдыру цехы салып куя. Ошо грант алгач инде без менә грантны алдык казлар үстерү буенча. Казлар гына түгел, без монда несушка тавыклар үстерәбез, бройлер тавыклар үстерәбез. Менә быелгысы елда инде 2 партия бройлер тавыклар алынды. Беренче партиясында 14 мең иде, икенчесендә 12 мең иде. Валерийның хуҗалыгы элекке ферма территориясендә урын алган. Ташландык җирләрне арендага алып, аны чистартып, тазартып, менә дигән корылмалар салып куйган. Грант алган елны ул 6 мең баш каз алып үстергән. Аннан соң казлар башын 2 мәртәбә киметеп, алар янына 15 мең йомырка салучы тавыклар да алган. Елдан ел тавыклар санын арттыра бара ул. Бу елны Валерий Матросов 2 партия бройлерлар үстереп саткан. 4 кешене эш урыннары белән дә тәэмин иткән.
Biz endi avulda yaşayırız, malsız yaşap bulmay. Her birimizin үйde mallarımız var indi. Anı indi vallar mına güzler üstüremen. Tanası da var, tanasın Allah bize nasip olsa kaldırıga, boş sanını arttırıga. Бар indi tağın umartalar var, kışkırtlar indi. Нашылар белән яшибез инде, аларсыз авылда яшәп булмый беренчектә. Валерий Матросовның ихатасында 7 баш үгез, 30 баш умартасы бар. Йорт авылының иң матур урынында. Болын тугайларга кушылган җирдә урын алган. Рәт-рәт булып тезелеп киткән пишән кибәннәре хуҗаның тырышлыгына тагын бер ишарә булып тора. Авылларның киләчәге шушында эш сөярләр. Булдыклы хуҗалар кулында икәне бәхәссез. Эшләрендә андыйларга һәрвакыт уңыш кына елмайсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 25 октябрь автомобиль транспорты хезмәтчәннәре көне. Әлеге бәйрәм 1976 елдан бирле билгеләп үтелә. Бу атнада безнең иҗат төркеме хуҗалык тәэмин итүе унитар предприятиесендә булып кайтты. Мөслим районында автотранспорт күп тупланган оешмаларның берсе мөгаен хуҗалык тәэмин итүе Мөслим унитар предприятиесыдыр. Оешманың төп бурычы районның автотранспорт белән бәйле эшләрне алып бару, укучыларны база мәктәпләренә йөртү. Школьный автобуслар күпчелек тәшкил итә инде. 14 школьный автобус бар, 4 Монда межгород автобусы бар инде безнең. Шул мәктәпләрдә школьный автобуслар балаларны теге йөртүдә нитәләр инде. Мәктәптән иртән алып килеп куялар, иртәсен илтеп куябыз инде. Мин инде праваны алдым 70 елда. 70 елдан бирле рөлләр исәңдә була. Шимне яратып эшлим. Һәр көнне медосмотр үтәбез. Давленияларны үлчиләр. Оешмада 16 шоферның 13 мәктәп автобусын йөртсә, 3-се шәһәр-ара маршрутлар буенча йөри. Авылдан йөреп укучыларны класс җитәкчеләре һәрвакыт автобуска кадәр озатып куя. Без инде һәрбер мәктәптән 2 укытучы көндә балаларны узатабыз. Ләкин инде менә салкыннар җитә, балалар üşеп тора, кайсылар иртәрәк чыга. Шуңа күрә менә монда берәр җылы будка булса, расписание автобусларның расписаниесы менә монда эленеп торса, чөнки без көндә икенче кешеләр булгач, онытабыз. Бездә кулда бар инде, графика да бар, списогы да бар, ләкин балалар оныта. Безгә ул Барашваш маршруты иртәнге сәгать 7 турганда чыгып алабыз. Башта бер рейс Барашваштан Искаулдан, аннан икенче рейсне Искаулдан алып киләбез. Менә сәгать 2дә киләбез дә Искаулдан чыгарып куябыз, аннан Барашвашларны. Хуҗалык тәэмин итү Мөслим унитар предприятиесендә күп кенә район оешмаларының машиналары да баланста тора. Аларның саны 27. Оешмадагы автобуслар белән балалар һәм эшче хезмәткәрләр төрле бәйгеләргә, экскурсияларга йөри. Оешма карамагында идарә системасы машиналары һәм автобуслары да бар. Предприятие шоферлары үз эшчәнлекләреннән тыш бу җәйдә Кояшлык ял паркында да хезмәт куйган. Безнең основной эшебез шул река времени ясадык. Менә бу яктан иске чүплек дисәк була инде аны. Шуннан кергәндә сразу сул яклап. Кышкыны бузга, тишеп бузга кактык башта теге су өстендәге мондый теге җомыр инде. Безнең шул октакта ясаган неләр, сукмаклар. Предприятие чагыштырмача яшь булса да шоферлары тәҗрибәле, үз эшләренең осталары. Башкача мөмкин дә түгелдер. Кеше язмышлары ышанычлы кулларда булырга тиеш. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Газета һәм журналларга язылучыларга Татмедиа акционерлык җәмгыяте янәдән бик күп кыйммәтле бүләкләр әзерләде. Чираттагы акцияга кушылып, призлар уйнатуда сез дә катнаша аласыз. Кышкы подписка нәтиҗәләре буенча чәйнүкләр, тостерлар, смартфоннар, планшетлар уйнатылачак. Төп приз корыттыргыч. Язылу кампаниясе 2020 елның 25 декабрена кадәр бара. Язылыгыз, укыгыз һәм Татмедиа акционерлык җәмгыяте белән бүләкләр утыгыз. Газета журналларга язылу дәвам итә. Райондашларыбыз яратып район газетасын алдыра. Бу ярты еллыкта тиражның агымдагы елның беренче ярты еллыгы белән чагыштырганда артуы да сөенечле. Үзем иске Бараш авылыннан иң беренче Авылутлары газетасын карап чыгам. Аннан икенче журналларга күчәм. Бик яратып укыйм. Иң беренче арткы битен карыйм. Нәрсә, газетаның артыннан Койда işi bir satılan, обязательно kirep bir kıt it объявление тегесе булса бар. Район җанлыкларда бар инде шул. Bütün нидә, тагын башка нәрсә кирәк инде. Бик яратып укыйбыз. Ничә ел икән белмәдем, туганнан бери инде. Почтальонов киләмәде, редакция бар була. Почтальонов киләбез авылдан битрәйде. Почтальоннар китерә һәр вакыт, үз вакыты белән китерә. Көтеп алабыз бит инде. Газеталарны үзем ашаганнарын шул түләүләр түләргә килгәч почтага язагында
Кайсы шуны алып китәм инде, сатып кына алам. Язылганым юк. Менә район газетасын яздырып аласызмы? Авыллар. 1-2 ел язылган юк, башталадыр. Сәбәбе нәрсәдә микән? Бәясе кыйбатрак инде. Үзем белә белгәннән бирле авыл утлары газетасына язылмый калганыбыз юк. Башта әле үзебезнең бәләкәй чакта әтиәниләр языладыр. Аннан соң үзебез 1 елны да калганым юк. Мин шушы район газетасына язылмаган кешеләргә аптырыйм. Ничек шул газетаны алмыйча булмый инде. Райондагы бүтән яңалыкларны, бүтән барган үзгәрешләрне, районыбыз кешеләре турында матур-матур язмаларны шушы газета биреп бара бит. Газетага язылучыларга бернигә дә карамастан, безнең дә калулары өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәсебез килә. Дистә еллар буе безнең газетаны алучылар булуына без бик шат. Киләчәктә планнар күп, максатлар җитәрлек. Һәм бу хакта без һичшиксез сезгә безнең яраткан авыл утлары битләрендә сөйләрбез. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгендә бүген 207 бала шөгыльләнә. Биредәге түгәрәк берләшмәләрнең бер кайчанда бушап торганы юк. Һәр баланың күңеле ятардай шөгыльләр уйлап тапкан педагоглар үз эшләренең чын осталары дияргә дә буладыр. Теманың дәвамы алдагы сюжетыбызда. Үзәктә бүген 12 кеше эшли. Балаларның иң яратып йөргән берләшмәләрнең берсе робототехника. Монда нигездә башлангыч класс укучылары шөгыльләнә. Педагог материалны проектор аша экранга чыгарып аңлата, лего роботлардан төрле конструкциялар җыю, мавыктыргыч уен кебек кенә тоелса да башны да эшләтергә, вак кына детальләрне дә дөрес итеп җыярга кирәк. Безнең үзәктә инде 8 түгәрәк эшли. Бүгенге көндә инде безнең 207 бала йөри. Бу елны инде без экскурсия ясадык. Төп үзәк мәктәпләр килделәр, безнең Тукай мәктәбе, лицей, гимназия балалар килде. Һәм шул экскурсия вакытында балалар безнең эшчәнлекне күрделәр һәм түгәрәкләргә язылдылар. Бик кызык йөриләр. Техник модельләштерү түгәрәген башлангыч класс малайлары үз итә. Программа нигезендә ракета, авиа, авто, суда модельләштерү серләренә өйрәнү планлаштырыла. Габгади кәгазьдән башлап, юка плитка, картон, фанерадан да төрле модельләр ясап, район, республика бәйгеләрендә катнашырга өметләнә алар. Безнең кружокның инде исеме технический модель дип атала. Безнең модельләр ясыйбыз, самолетлар, роботлар, ракетлар ясарга мөмкинбез. Балалар бик теләп йөриләр. Инженерлык лабораториясе берләшмәсенә нигездә урта звено укучылары йөри. Фрезер станогында агачтан төрле модельләр, брелоклар, әзер материалга истәлек язулары төшереп була. 3D принтерда махсус пластиктан сувенирлар, макетлар ясыйлар. Укучылар паяльный аппаратларында да эшләргә өйрәнәләр. Авыллардан килеп йөрүчеләр шулай ук бар, но аларның саны әз. Киләчәктә менә авылдан килеп йөрергә теләгән булганнарны машина белән китереп алып китү мөмкинлеге булачакмы? Машина белән, автобуслар белән китерү, тәэмин итү пока хәзерге көндә инде безнең под вопросом, но киләчәктә ул проблема чишелер дип өметләнеп калабыз. Иҗат студиясе кыз балаларны үзенә җәлеп итә. Башлангыч класс укучылары белән педагог төсле кәгазьдән фоамиран, фетр, джут, гипс, цемент кебек материалларны кулланып, төрле сувенирлар, кул эшләнмәләре ясый. Кызлар исә handmade берләшмәсенә яратып йөри. Бу алда әйтеп үтелгән иҗат студиясының дәвамы. Укучылар төрле сувенирлар, үй интерьерын бизәү өчен әйберләр, кәгазьдән үрелгән кәрзиннәр, вазалар ясый. Атласный ленталардан, репсовый ленталардан, һәм фоамираннан резиночкалар, бантиклар, заколкалар, ободоклар ясарга өйрәнәбез. Аннары инде брошкалар да ясыйчакбыз. Бисердан, пайеткалардан, шулай ук полимерный глина белән дә кружкаларны аматор итеп декорировать итәргә өйрәнәчәкбез. Инглиз телен тирәнтен өйрәнү максатыннан оештырылган English Club берләшмәсенә башлангыч класс укучылары йөри. Укытучының һәр сүзен йотлыгып тыңлыйлар алар. Безнең инглиз теле кружогына 15тән артык бала йөри, 2 группа инде 15 бала. Безнең инде башлангыч сыйныфлар күбрәк йөри. Чөнки башлангыч сыйныфта инглиз телен үзләштерсә, аларга бик файдалы булачак. Яңадан да инде укырга, үзләренә киләчәк тормышларында җиңелрәк булачак. Сәләтсез бала булмый, бары тик аның белән эшләргә, һәр башлангычын күрә белергә һәм үз вакытында ярдәм итәргә генә кирәк. Үзәктә алган белем балаларга киләчәктә һөнәр сайларга да, тормышта үз юлын табарга да ярдәм итсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Югары Табын авылында яшәүче Индира Латыпованың куллары белмәгән эш бар микән ул. Йортында кул эшләренең күп булуына сокланып кайттык.
Қыр шешеклері тематикасын өзеткеш, оның панноларынан жейгі табиғат елмайып тұрадыр түслі. Түрлі композициялар қошылып, ленталар біле шегілген мендер тұшлықлары да көзде оны олырлығаның. Ишік оларын не қадар өзінчеліклі болуын сөз білен генә дә аңлатып бетереп булмас. Копканы ачып керү белән рутури күзгә ташлана. Ландшафт дизайнын кулланып ясалган әлеге алымда агачның тамырлары, кәкре агач ботаклары үзгә бер композиция тәшкил итә. Биредә күләгәдә генә үсүче үсемлекләр хоста, гейхерлар, бадан, лилейник, обага, аканит, аквилегиялар урын алган. Ротариның төп максаты ул кулдан ясалган булырга тиеш түгел, бүтән нәрсә андагы фигуралар гади натуральный дип әйтгәндә булырга тиеш. Менә бу Шүрәлен урманда йөргәндә, бу төпне урманда йөргәндә таптык һәм Шүрәлегә шул кадәр ошаган, алып кайттык. Ул хәзер берничә ел безнең бакчада яши. Латыповларның ишек алдында ракари алымы белән үстерелгән спирея, можжевельник, барбарис куакларының матурлыгын сүз белән генә дә аңлатып бетереп булмас. Бакчачылык эше белән мин күптәннән шөгыльләнәм. Мәктәптә бик күп еллар, 10 елдан артык бакча җитәкчесе булып эшләдем. Хәзер инде лаеклы ялга чыккачтан идеялар башка килә үзеннән үзе, һәм интернет минем идеяларны тулыландыра. Шуннан мәгълүматларны алам. Кыйма буйлап буйдан буйга утыртылган чәчәкләр микс-бордер ысулы белән утыртылган. Шушы алым белән утыртканда бакча чәчәкләрдән бер кайчан да бушап тормый икән. Бу ел Ниндира апа череноклардан роза чәчәкләре дә үстерә башлаган. Безгә инде пенсионер кешегә эшләсе эшләр ул кыйммәттә булырга тиеш түгел. Кеше ялларга да кирәк булмасын. Үз колыбыз белән, үз көчебез белән, үз фикеребез белән тудырган әйберләр барсы да. Ишек алдындагы альпинарий туфрак каплап, җәелеп үсүче үсемлекләрдән гыйбарәт. Бакчадагы солык янәшәсенә матур гына кое да ясап куйганнар. Ватык плиткадан гөлләр утырту өчен савыт вазалар ясарга да җитшә Индира апа. Булганнан барда була дип, шушындый кешеләр турында әйтәләрдер инде ул. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Чәчәк гөлләрне яратмаган кеше юктыр ул. Мөслимә Мөршидә апа Латыпова да чәчәкләр дөньясына гашык. Чәчәкләрнең холкын белеп, хәтта сөйләшеп, серләшеп яши ул алар белән. Әйләнә тирәбездә матурлыкка гашык җаннар әз түгел. Мөршидә апа Латыпова да шундыйлар рәтендә. Чәчкә гөлләр яратмаган хатын-кыз заты юктыр, ләкин аларны тәрбияләп, бар күңелен биреп үстерүчеләре генә сирәк. Соннары бик күп гөлләрнең тәрбияләү усуллары ул кадәр мин әллә нинди законнарын белмим аның. Ну бик яратам инде. Эшләп биргән вакытларда аларны карарга бик вакыт юк иде. Хәзер бит инде мин лаеклы ялда. Вакытым күп, иркенләп, яратып, алар бит инде үзләренә күрә җанлы. Бик яратам гөлләрне. Мөршидә апа кечкенәдән чәчәкләр ярата. Үзем белә белгәннән бирле гөлләр үстерә ул. Лаеклы ялга чыккач, яраткан шөгыльне тагын да күбрәк игътибар бирә башлый. Гөлләре фатирын гына түгел, үзе яшәгән йортны да бизәп утыра. Нинди генә гөлләр юк монда. Бу йортта яшәүчеләрне ел әйләнәсендә матур чәчәкләре, хуш исләр белән каршы алучы гөл шүлмәкләренең санына да чыкмалы түгел. Гөлләр яратканны яраталар. Алар белән мин сөйләшәм. Аларны су сипкән вакытта, һәр вакытта да bütün sargaygan яфракларын алам инде. Нәрсә белән кем белән сөйләшәм икән дисәң, партиядә шул гөлләр белән сөйләшеп йөри. Аларның һәр бер sargaygan яфракларын шул хәтле итеп җыеп, һәр көнне бит ул. Мин әйтәм инде, и апаем, әйтәм, ничекләр шул хәтле итеп гөлләргә күңел бирәсең син дип. Менә миндә, например, үсми гөлләр. Минем өемдә мин гөлләрне үстерәм. Һәр бер нәрсәсе үсә. Мөршидә апа тирә-юньне, тормышны ярата. Шулай булмаса, күңелендәге матурлыгын гөлләргә күчереп, йөрәгендәге җылыны башкаларга бүләк итәр идеме ул. Чәчәкләре аның яраткан шөгыле генә түгел, сердәшләре, якын дуслары да. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.
Деликатесы из мяса, рыбы и птицы в находке по народным ценам. Желудки цыпленка 500 грамм 49 рублей. Рыба хек 179. Тушенка боекомплект 119. Позволь себе больше за меньшие деньги. Срок акции до 1 ноября 2020 года. Подробности у продавцов. Требуется управляющий СП «Мазина Малая», специалист по охране труда, инженер сельхозтехники, инженер-механик, агроном. Телефон для справок 8 917 222 72 88. Ждем вас на работу. Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Воспитывать сложно. Позвонить легко. Это Антон. Он фрилансер. Официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей? И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. Остались вопросы? Приходи в Центр поддержки самозанятых. С тебя 100 рублей. Ага, может, чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто. Башкаларның ни хакында дәшмәвен беләсезме? Моңа каршы ничек көрәшәсен белмисезме? Халык контроле. Коррупцияны бергәләп туктатыйк. Татарстан Республикасы дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталы. База оптовцен находка, чудо не магазин. Вкусные продукты по народным ценам. Вафельные рулеты 530 грамм 79 рублей. Конфеты няшечка 219. Цикорий большая чашка 109 рублей. Срок акции до 1 ноября 2020 года. Подробности у продавцов. Из воспоминаний Алексея Баталова. Я числился учеником и работал в городском театре Бугульмы, куда приехал с мамой и 2 младшими братьями в 1942 году. Именно там, в Бугульме, мне посчастливилось впервые присутствовать при рождении постоянного театра и с первого дня прикасаться своими руками ко всему, что было связано с этим делом. Сначала 13-летний Алёша просто наблюдал, а потом вышел на сцену в качестве героя с одной простой фразой. Первые свои слова на сцене, и это так, это из пьесы. Кушать подано. Я в ресторане приносил, сказал, кушать подано. Алексей Баталов часто в своих воспоминаниях говорил о детстве, проведенном в Бугульме. Именно здесь он получил свою первую зарплату зерном. Здесь же судьба закалила будущего актера. Он говорил, что Бугульма для него стала не только стартовой площадкой, как для актера, но он очень много чему научился. Запрягать коней, лошадей, топить печь, строгать, пилить. Вот, ну, тетя, познакомьтесь. С семьей Алексея Владимировича мы находимся в очень длительных и хороших отношениях. И даже после его смерти периодически приезжаем в Москву, привозим куштанач, привозим какие-то свои подарки. Вот 2 последних раза я приезжала за его архивом. С его вдовой Гитаной Аркадьевной мы договорились, что в театре будет создан небольшой музей памяти Алексея Владимировича. И она передала стопку его фотографий. В 2008 году Алексей Баталов впервые спустя 60 лет вновь побывал в Бугульме, там, где все начиналось. Артисты труппы вспоминают, что больше всего запомнились открытость и скромность звезды отечественного кино. Ты знаешь, я так подумал, все-таки решил проводить тебя. С чего бы это? У меня есть 5 рублей, почему же я не могу довести до дома понравившуюся мне женщину? Ну, до моего дома хватит, а обратно нет. Пешком дойду. Гулять так гулять. В 2008 году театр получил имя Алексея Баталова, а спустя 10 лет здесь зародилась идея установить первый в России памятник благотворителю, общественному деятелю и великому актеру, который часто говорил: как артист я родился в Бугульме.